şadlanam, kişirəm bəxtli mizgillər, Күңілді тіл білəm. Sağınam, yuxsunam, yaratу hislərin bildirəm, Ғaziz dilim biləm. Uylata, yılata, canlarını uyata, Tuğan dil, tuğan dil, tuğan dil. Dünyada daralgan, bəğirdə yaralgan, Tuğan dil, tuğan dil, tuğan dil. Uylata, yılata, canlarını uyata, Tuğan dil, tuğan dil. Dünyada daralgan, bəğirdə yaralgan, Рүстем Нурғалиұлы Меңнихановны шақырабыз. Слово президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Меңниханову. Қайырлы кеш, қадірлі достар, хөрмәтле қонақларыбыз, бәйрәм қонақлары, қадірлі ватандашлар. Сезне барығызында бүгінгі туған тел көне біле, һәм Ғабдулла Тукайның туған көне біле, шын көңілдән құтлыйм, һәм бәгізге дә исәнлек саулык. Менә барыбызда шушы матур бинада җыелып, шушы бәйрәмне матур итеп үткәрергә насип булсын. Рәхмәт сезгә. Әлбәттә, бу шара безнең республикабызда гына түгел, бүтән өлкәләрдә дә, республикабызда, районнарда, шәһәрләрдә күп кенә бәйрәмнәр үтте. Шушы бәйрәмнәргә багышлап, менә бүген мисалга китерәм, Арча районында, Тукай Кырлайда булдык. Бик матур итеп бәйрәм оешкан иде. Безнең анда әле аралашырга мөмкинлек булды. Шагыйрьләр белән, рәссамнар белән, скульпторлар белән, театр хезмәткәрләре белән. Әлбәттә, безне барыбызны да киләчәгебез, телебез, ничек итеп, кайда, нәрсәгә игътибар итәргә, шундай бик матур чаралар булды. Шуңа күрә бүген әле менә бүген үзебезнең дәүләт премиясе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясының лауреатларына бүләкләрне тапшырабыз. Шуңа күрә һәммәгезгә дә рәхмәт, исән сау булыгыз, үзегезне саклагыз. Афинға бирелә. Бүгін истәлекле көндә Бүйек Тукайыбызның 135 жылдығында, ғазиз туған телебезнең бәйрәме көнендә сез дәүләтебезнең иң мәртәбәле бүләген миңа тапшырдыгыз. Минем кандидатураны яклаган барлык кешеләргә һәм сезгә бик зур рәхмәт. Мин татар язучысы. Минем теләгем шул: Татарстаныбыз чәчәк атсын, халкыбыз мәңге яшәсен, телебез үссен, саклансын, иманыбыз ныгысын, барлык кешеләр исән имин булсын. Зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы президенты указы негізінде Татарстан Республикасының Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы сәхнәдә күренекле хатын-кыз образлары тудырган өчен Фидания Нургаяз кызы Нуруллинага бирелә.
Хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, республика җитәкчесе кулыннан бүгенге олы бәйрәм көнендә бөек шагыйребез Габдулла Тукай исемен йөрткән дәүләт бүләген алу минем иҗатыма зур горурлык. Шулай ук Галескар Камал театры коллективы өчендә бу зур мәртәбә. Ихлас күңелдән сезгә мең рәхмәт. Указом президента Республики Татарстан Государственная премия Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая присуждается Григорию Львовичу Эйдинову за создание графических серий «Нефть и время», «Казанский альбом», «Мир татарской сказки», «Тайны казанские» и художественное оформление книги «Татарский мир». Дорогие друзья, я как представитель русскоговорящей части населения нашей республики хочу сказать, что Габдулла Тукай, его творчество, его жизнь интересно представителям любой национальности, независимо от места проживания. Я хочу сказать большое спасибо комитету по Тукаевским премиям, лично вам, Рустам Нургалиевич, за высокую оценку моего скромного труда. И хочу сказать, что это высокое звание лауреата Тукаевской премии обязывает нести его с честью и достоинством и вдохновлять на новые достойные произведения. Спасибо. Яңадан барыгызга да исәнлек, саулык. Бәйрәм белән исән сау булыгыз. С праздником! Всем здоровья!